Keyifleriniz неше география фәнен үз итүче дусларым? Сіз яңа үрләр яуларга әзерме? Бүген бозлыкларга юл тотабыз. Бозлык ул күп еллар буена тупланып килгән боз катламы. Бозлыклар җир шарындагы 10% җирне каплап тора икән. Аларның иң зур өлеше Гренландия утрауларында, Антарктидада, көньяк һәм төньяк полюсларда урнашкан. Ә калганы иң биек тау башларында. Бозлыкларның барысы да хәрәкәтләнә. Боз катламы бик калыная һәм ул үз авырлыгы белән әкрен генә кузгала башлый. Төньяк Американың Аляска ярымутрауындагы Колумбия бозлыгы көненә 20 метр тизлек белән хәрәкәт итә икән. Ул дөньядагы иң хәрәкәтчән бозлык булып санала. Альп тауларындагы бозлыклар елына 50 метрга гына шуыша. Бозлыкларның файдасы нәрсәдә соң, беләсезме? Алар зур күләмдә төше су запасын саклаучылар. Тау башындагы бозлыклар эри һәм шуннан тау елгалары башланып китә. Бозлыклардан зыян да күрергә мөмкин. Хәрәкәт итүче бозлыклар авылларны, шәһәрләрне боз катламы астында калдыра алалар. Ә суда йөзүче айсберглар кораблар өчен куркыныч. Айсберглар Арктика һәм Антарктида тирәсендә йөзә. Аларның су өстендәге биеклеге 100 метрга кадәр җитә. Ләкин айсбергларның күп өлеше су астында була. Шуңа күрә кораблар өчен куркыныч та. Иң зур бозлык Антарктидада урнашканын мин әйтмәсәм дә беләсездер инде. Ламберт бозлыгының киңлеге 64 чакрым, ә озынлыгы 400 чакрымнан арта. Антарктиданы каплаган боз катламының калынлыгы 3 километрга җитә. Ә төньяк һәм көньяк полюсларда урнашкан боз катламнарын поляр башлык дип йөртәләр икән. Белемсез берне егар, ә белемле... Әйе, белемле меңне егар дусларым. Бүгенгә шулар иде. Сау булыгыз!